Хәерле көн. Без Туган җир журналы чыга башлауга 5 ел тулуга багышланган матбугат конференциясенә җыелдык. Һәм безнең кунакларыбыз Исхаков Дамир Мәүләви улы, тарих фәннәре докторы, журналның баш мөхәррире, Дөнья татар конгрессының милли шура әгъзасы, Закиров Ринат Зейнур улы, тарих фәннәре докторы, шулай ук милли шура әгъзасы, журналның редколлегия әгъзасы, Гыйләҗев Искәндәр Аяз улы, тарих фәннәре докторы, профессор, Татарстан фәннәре академиясе Татар энциклопедиясе һәм тарихны өйрәнү институты директоры, төбәкне гафу итегез, төбәкне өйрәнү институты директоры, журналның редколлегия әгъзасы, Гарифуллин Илнар Зөлфәт улы, тарих фәннәре кандидаты, Сагыйдуллина Мөнирә Хәлим кызы, журналның җаваплы сәркатибе, һәм шулай ук без көтәбез әле Сиддиков Айрат Габит улын, тарих фәннәре докторы. Беренче сүз Дамир Мәүләви сезгә, менә сез журналның 5 еллык шушындай юбилеена нинди нәтиҗәләр белән киләсез? Җәмәгать сүзнең белән барыбыз әйтәшәбез редакция исеменнән. Сезнең монда килү өчен рәхмәт. Сүз башлап әйтәсе килә шуны. Безнең журнал чынлап та 5 ел чыгып килә, әмма 17 елны башланган эш, 17 елны без бер генә номер чыгарып өлгердек. Шуның башлыгына иде ул. Бу журнал иң башта ук татар төбәкчеләр хәрәкәте белән бәйле булды һәм ул шуның органы булып тора. Билгеле, татар төбәкчеләр хәрәкәте ул шактый башланды, әмма без журналның кирәклегенә бераз заманнар үткәч кенә килеп чыктык. Менә сул якта отырган ул редакция советына керүче Ринат Зейнур Закировның өлеше зур булды журналны башлап җибәргән вакытта. Чөнки дөресен әйтергә кирәк, без эшне башлаган вакытта безнең финанс базасы да юк иде, аннан соң тәҗрибә дә юк иде. Шул исәптән безгә ярдәм вәгъдә иткән кайбер бизнесменнар да чыгып калдылар тиз генә арбадан. Һәм без бер вакытны карыйбыз, безнең журналны чыгарырга мөмкинлек юк. Ярый, шул вакытта Ринат Зейнур безгә ярдәм итеп, без эшне башлап җибәрдек. Бу көндә Аллага шөкер безнең финанс базасы бар. Чөнки без татар идентитетын үстерү программасына кердек һәм шунда грант хисабына яшәп киләбез. Булай әйтергә кирәк инде, уңышлардан без стабиль рәвештә журналны чыгарып киләбез һәм хәзерге вакытта менә әз генә чыгып җитмәде, 20 номер чыгачак журналның. Үзегез эшләмәгәч, сез аны белмисез инде, ул барысы санап карасаң 5000 бит дигән сүз. 5000 бит чыгардык без хәзер һәм ул журналларның ичендә бик күп мәгълүмат бар. Мен теге этнолог буларак беигътибар итәм инде шушы төбәкчеләр белән бергә бәйле булгач, шушы халык үзе язган тарихка бездә бик күп катнашалар безнең журналда эшчәнлектә краеведлар. Алар бит инде төрле даирәдән чыккан шәхесләр, араларында бар тарих өлкәсендә эшләүчеләр дә, элеккеге зоотехниклар да бар. Әмма алар краеведларга әйләнгән, шуңа күрә аларның язмаларының сыйфатлары ешна төрлечә була. Шуңа да карамастан мәгълүматлар бик күп. Үз гомеремдә мин 550 татар авылында булдым һәм санап караганым бар, 2000-нән артык картлар белән сөйләшкәнем бар. Минем полевой дневниклар бар, шуңа күрә аларның барысында язылган. Әйтә алам, бүген безнең язылган тарих белән бабайлар башындагы тарихлар бик нык аерылалар. Менә безнең төп теләк инде шушы элек заманнан булган вакыйгаларны краеведлар авызыннан ишеттерү халыкка. Анда кытыш-кыш кызык мәгълүматлар бар. Кайберләребез бастырдык, әле бастырмаган әйберләр дә бик күп. Журналның портфеле тулык. Безнең әле берничә ел чыгарсак та чыгарып бетмәслек материаллар җыелды хәзер. Шуңа күрә ул яктан проблема юк, халык яза. Билгеле, эшләгән вакытта без инде тырышабыз төбәкчеләр белән оештыру эшләрен алып барырга бергә. Безнең журнал регистрация үткән официаль орган. Аның теге башына карасагыз, менә журналлар бар, кирип килеп алалар, кемдә юк журналлар. Анда башында язылган, безне Дөнья татар конгрессы чыгара һәм Татарстан краеведлар җәмгыяте чыгара дип язылган. Регистрация шулай үттек. Шуңа күрә ул яктан без краеведлар бик нык бәйле. Аннан соң тагы бер нәрсә әйтеп китәргә кирәк. Бусы бәлки әле сезгә барып җитмәгәндер дә ул хәбәрләр.
безнең журнал тирәсендә оешкан бер төркем экспертлар бар. Менә алар кай вакытта үзләре генә эшлиләр, ә кирәк булган вакытта без милли дәрәҗәдәге эшләрне дә башкарабыз. Мәсәлән, быел бик каты булды, халыкны исәпкә алу белән төрле проблемаларны чишү бик авыр булды. Беренче чиратта Башкортстан мәсьәләсен. Шул вакытта безнең журнал тирәсендә оешкан экспертлар бик кирәк булды. Һәм без шушы төркемдә файдаланып, әйтә алам мин, мәсәлән, узган елның ноябреннән быелның апреленә кадәр 38 видеофильм эшләдек. Аларның барысын да куйдык без интернет пространствога. Апрель ахырында бездән отчет сорагач, без санап карадык. Безне шул берничә ай эчендә 270 мең кеше караган иде безнең видеофильмнарны. Әгәр дә безнең оешкан форма булмаса, тиз генә аяк киенеп булмыйдыр я. Башкортстаннан аермалы буларак, бездә менә ул официаль оешмалар тиз генә хәрәкәткә кермиләр. Шуңа күрә безгә башта формаль булмаган юлларны кулланып эшләргә туры килде. Менә шуңа күрә мин әйтәм, бу журналның экспертлар җәмгыятен берләштереп тору эшләре дә бар. Шуңа өстәп әйтелә, менә минем кулда ул. Шушы экспертлар безнең журнал тирәсендә яшкан чыгарды зур китап «На пути к стратегии развития татарской нации» дигән. Бу китап интернетта бар. Моны кирип карый аласыз. Анда без теге татар стратегиясе эшләгән вакытта бәхәсләр барлыкка килгәч, бер төркем экспертлар аерылдылар, һәм без башка аерым эшләдек. Менә безнең эшләгән эшләрнең нәтиҗәсе шушында чагыла. Ул эш һаман да дәвам итә. Татар шахмага дигән берләшмә бар, клуб. Ул клубның материаллары шулай безнең журналда алга таба басылып барачак. Чөнки интеллектуаль эшне туктатырга ярамый. Инде соңгы сүз әйтеп шуны мин ассызыкларга тиеш. Безнең журналның редакцион советы шактый күренекле шәхесләрдән тора. Менә бу якта безнең булырга тиеш әле Олег Хисамов, ул килә алмады, аларның үзләренең чаралары бар. Тел әдәбият сәнгать институты катнаша безнең эшләрдә. Менә Искәндәр Язович утыра бу якта. Алар шулай ук безнең редакция составында һәм безнең эшләрдә катнашалар. Ренат Зоннар өчен дә һәрвакытта актив катнаша. Менә Сидиков килеп җитмәде. Ну, ул шуны күрсәтә, археологлар белән безнең элемтәләр бик яхшы түгел шундыйда. Аннан бик актив катнашучылар әз булды, кызганычка каршы. Булай мин сезгә әйтәм инде, менә йомаклап, безнең журналда бик күп басыла фольклор материаллары шулай ук. Ул әһәмиятле, чөнки татарларның милли рухы ул фольклор аркылы бик ачык күренә. Аны хәтта бер галим бар иде, ул Закиллар эшләде Америкада, үзе төрек галиме Хәсән Паксой дигән. Ул даже әйткәне бар, чын идентитет һәрбер халыкның ул фольклорда. Шуңа күрә мин инде мактанып әйтә була, үзем чыгардым берничә мәкалә, татар дастаннарына анализ ясадым. Һәм шуннан соң күренде, безнең дастаннарда бик күп тарихи мәгълүматлар бар, әлегә ачылып җитмәгән. Һәм ул төбәк тарихчыларына кирәк, чөнки шуның нигезендә алар безнең үткән заман тарихын хәзергесенә тоташтыра алалар. Ну, әйттем инде, безнең алга таба теләк бар, шушы стабиль рәвештә эшләп барырга. Киләсе елларда безнең әле зур бурыч та тора. Безгә оештырырга кирәк, бөтен Россия күләмендә татар краеведлар хәрәкәтен берләштерергә кирәк. Безнең берләшү съезды булды, әмма оешма регистрация үтмәде әле. Татарстанда үткән регистрация, менә без алдагы 1 я 2 елда шушы бөтен Россия татар краеведларын берләштереп, алардан бер оешма барлыкка китерергә тиешбез. Бу оешма ул конгресс канатасында эшләргә тиеш булачак. Безнең бурыч һәрбер милли татар оешмасы каршында краеведлар хәрәкәте оештыру. Сез беләсез, безнең яшьләр хәрәкәте бар, картлар хәрәкәте, аксакаллар шуралары, бар хатын-кызлар җәмгыятенең оештырылган аккалфак. Менә хәзер краеведларны берләштереп бетерсәк, ул безнең милли рухны, милли хәрәкәтне сакларга зур ярдәм итәчәк. Мин шуны тикәрлим. Менә әйтергә теләгән шәхесләр инде үзләре әйтерләр, Искәндәр Аязов сүз әйтеп китер, бәлки Ринат Зоннар сүз әйтеп китер. Аннан соң сорауларга җавап биребез булса сораулар. Искәндәр рәхим. Син бер сүз Әйдәгез ни сүз биргән Искәндәр Язович, сез бәя бирсәгез иде, менә тарихи журналлар бар бит инде, менә бу яңа журналның барлыкка килүен сез ничек бәяләдегез сүзегез? Хөрмәтле коллегалар, менә Дамир әфәнде матур иттереп, саллы иттереп үзенең бәясен бирде бу журналга һәм аның тарихына. Мин монда нәрсәгә игътибар итәр идем?
бу журналда бик әһәмиятле бәйләнеш чагылыш таба. Бу күбрәк әлбәттә төбәкчеләр хәрәкәтенә карый торган бәйләнеш. Ләкин ул менә конкрет шушы журналда бик яхшы күренеп тора. Мин нәрсә турында әйтәм? Бер яктан төбәк тарихын өйрәнә профессионаллар, профессионал тарихчылар. Аларның үз инструментлары бар, аларның үз методикалары бар, аларның үз профессионал карашлары бар. Икенче яктан төбәк тарихын өйрәнә һәвәскәрләр. Менә Дамир Мәүләвич әйтте бит, зоотехниклар дип әйме. Ягъни мәсәлән, бар тик шушы төбәктә яшәүче, бәлки еракка китмичә, һәм шушы төбәкнең җимешләре дип әйтик инде, һәм шушы төбәк тарихы белән кызыксынучылар. Һәм алар шулай язалар, өйрәнәләр, һәм ике юнәлешнең дә үзенең өстенлекләре бар, кимчелекләре бар. Тарихчы, профессионал тарихчы күп очракларда төбәкнең сулышын сизә алмый. Ул аны, әлбәттә, тарихчы документларны күтәреп, матур иттереп, аларны барсында анализлап, үзенең эзләнүләрен бастыра, яза һәм җиткерә укучыга. Бәлки төбәкчеләргә, менә конкрет шушы төбәктә яшәүчеләргә профессионаллык җитми. Менә Дамир Мәүләвич әйтте бит, аларның мәкаләләре бар, ләкин аларның сыйфаты төрле дип әйме. Ләкин алар менә шушы төбәктә туганнар, алар шушы төбәкнең бүтән тормыш нечкәлеген шушы астан беләләр дип әйтик инде, әйме. Профессионал күрә алмаган. Һәм шуңа күрә монда иң әһәмиятлесе шунда менә ике шушы юнәлешне берләштереп, уртак максатка юнәлтергә. Менә Дамир Мәүләвич әйтте бит, ни дип, профессионал менә шушы төбәкчеләр хәрәкәтен берләштерү, формальләштерү һәм регистрация уздыру дип әйме. Менә шушы ул төбәкчелек хәрәкәтендә менә бу ике юнәлеш бергә бердәм эшләргә тиеш дип саныйм мин. Һәм менә минемчә журналның иң матур сыйфаты монда иң әһәмиятле рубрикалары. Мәсәлән, бер өлеше мәкаләләрнең ул профессионал тарихчыларның басмалары, икенчесе конкрет менә шушы төбәктә яшәүче һәвәскәрләрнең басмалары. Һәм алар безнең белемне байыта төрле яктан. Һәм тагын бер нәрсә турында әйтәсем килә, журнал әлбәттә мин һәрбер санын башта беренче битеннән икенче соңгы битенә кадәр укып чыга алмыйм. Ләкин монда аның өстенлеге һәм әһәмияте төрлелектә. Журналда бик күп төрле юнәлешләргә багышланган материаллар бирелгән. Ул шәхесләргә дә багышланган, ул тарихи чыганакларда, ул шәхесләргә багышланган мәгълүматлар. Һәр кеше, азмы күпме тарих белән кызыксынучы кеше, бу журнал сәхифәләрендә үзе өчен укырлык, үзе өчен кызыксынырлык, ниндидер алдагы эзләнүләр өчен нигез булырлык материал таба ала. Менә бу минем өчен бик тә әһәмиятле бу журнал битләрендә. Һәм монда мин әйтәм, бу чиракта журнал безнең татар матбугатының иң матур традицияләрен дәвам итә дип әйтәм. Чөнки безнең электән үк ул журналлар шундый максатка юнәлтелгән булган, ул революциягә кадәр оешкан традиция бит инде. Журнал кешене этәрә, өйрәтә, журнал кешегә яңа белем бирә, этәргеч бирә һәм яңа эзләнүләргә, ниндидер яңа максатларга. Менә бу журналда да шундый, минемчә шундый мотив һичшиксез бар. Шуның белән шикләнергә, рәхмәт. Рәхмәт. Син рәхмәт әйтеп китсәгез инде, менә төрле төбәкләрдә яшәүче татарлар бу журналның барлыкка килүен ничек кабул итте, нинди алардан бәяләр булды? Хәерле журналның барлыкка килүе Дамир Мәүләвич әйтте инде, бер тиен акчасыз башланып китте ди. Андый шартлар безнең шактый булгалады. Мин конгресста эшләгән чорда. Менә без Дамир Мәүләвич белән дә 19 ел бергә кулга-кул тотышып шушы конгрессның бүтән эшчәнлегенә катнаштык. Ул мин конгресска килгән вакыттан бирле иң беренче фикерем шушы булды: ничек галимнәрне конгрессның эшчәнлегенә тартырга һәм аны кулланырга. Чөнки галимнәрдән башка, фәннән башка милләтнең үсеше була алмаганын мин яхшы аңлый идем. Менә шушы шартларда чыннан да ул бердә юктан гына үзенә үзе килеп тума, тормыштан килде ул, тормыштан туды. Чөнки
әле 2002 елда Конгресска килгәннән соң bir 10 ел без шушы журналны ту хәрәкәтне башлауга нигез тупладык. Чөнки беренче көннән үк аны башкарып булмыйды. Ул халкыбыз 90-нчы еллардагы күтәрелештән тарихка кызыксыну бик зур үсте. Сез беләсез, хәтерлисез күпләрегез. 90-нчы елларда тарих яңадан әйләнеп кайтты. Татарның яшерелгән, югалтылган тарихы яңадан халкыбызга кайтты. Менә шушы романтик шыр үткәннән соң халык үзенең шәҗәрәсенә, үзенең гаилә тарихларына игътибар бик зур артты. Баштан барсы да күп җирләрдә авылы белән, мәктәпләр белән, кемнәр мәчет тирәсендә шушы хәрәкәтне башладылар. Шәҗәрәне туплап бетергәннән соң, үзенең нәселенең, гаиләсенең туплаганнан соң тарих эләктереп алды бу кешеләрне. Алар Дамир Мәүләвич әйткәнчә зоотехниклар гына түгел, колхоз рәисләре, партоешма секретарьлары, мәктәп директорлары, тарих укытучылары һәм башкалар, алар бик күпләр. Менә шушы кешеләр тарих белән кызыксына башлап, үзләренең авыл тарихын, гаилә тарихыннан үсеп, авыл тарихын, кайберләре инде шушы төбәк тарихына күчеп, тарих белән нык кызыксына башлап, китаплар чыгара башладылар. Үз инициативалары белән. Менә шушы хәрәкәткә бер юнәлеш бирү өчен Конгресс шушы чорда бу мәсьәләне үзебезгә бер эшнең бер тармагы булырга тиеш дип уйлап, шушы төбәкчеләр тарихы, төбәкчеләр хәрәкәтен Конгресс тирәсенә тупларга дигән фикергә килдек. Менә инде шушы хәрәкәт барлыкка килә башлагач, аның үзеннән үзе килеп туды, басмасыз, инде журналсыз бу хәрәкәт тулы бер агымга әйләнә алмаячагын аңладык һәм шуңа күрә менә Дамир Мәүләвич җитәкләгән бүгенге журналны булдырырга дигән фикергә килдек. Әлбәттә, журнал бүгенге көндә бу хәрәкәтнең төп нигезе, аның журнал кырындагы экспертларның булуы да, ул безнең милләтебезнең бик четерекле мәсьәләләренә игътибарны нык җәмәгатьчелекнең фикерен туплаучы экспертлар буларак, алар бүтән җирдә туплана алмас иде. Шуңа күрә дә бу бик табигый. Дамир Мәүләвич үзе дә әзерлекле, ул экспертлар белән ниндидер бер уртак мәйданчык булдыруга һәм шушы мәйданчыктан ниндидер милләтебез өчен файдалы әйберләрне халкыбызга җиткерә барырга бик уңайлы бер фасыл булды. Менә шушы әйберләр безне бүген бу хәрәкәт, тулы хәрәкәт барлыкка килде. Әлбәттә, безнең әле бик күп төбәкләрдә оешып беткән хәрәкәтнең бүлекчәләре бар дип әйтеп булмый. Актив төбәкләр бар, әлегә активлык үсеп җитмәгән төбәкләр бар, ләкин инде нигезе салынды. Моңа тартылучылар бик күп. Без һәр елны бер җирдә төбәктә шушы төбәкчеләрне җыябыз. 5нче ел без җыйдык аларны Томск шәһәренә сәяхәттән соң 2 айга барды. Моның шаукымы, үзегез журналистлар сизгәнсездер, бөтен журналларда, бөтен газеталарда, республиканың матбугатында шул турыда бәйнә яздылар. Галимнәр дә язды, активистлар да язды, милли хәрәкәт җитәкчеләре дә язды. Чөнки бу төбәктә татарның ярылып яткан бистәсе сакланган. Шул хәтле анда музей, табигатьтәге музей буларак карап йөрергә мөмкин. Бүгенге көндә дә күп әйберләр әлбәттә җимерелгәннәре бар, җимерелеп бара торганнар бар, ләкин нигездә сакланган. Шул хәтле без шуннан соң инде бу хәрәкәтнең төп темаларыннан берсе татар бистәләре дигән темага кирдек һәм ул бистәләр шактый күп булып чыкты. Аның сакланганнары да бик күп. Алмата, Казакстандагы Семей Палатин, алар һәм башкалар.
Bizning jurnal галимнәр әле шушы төбәктәге тарихчылар белән бергәләп өйрәнәсе бик зур объектларыбыз бар. Ул әнә Татарның зур шәһәрләре, Алтын Урда шәһәрләре, Саратов кырындагы Үкәк шәһәре, Тобольский шәһәрендәге Искер, Сибир ханлыгының үзәге, Сарай Берке ята Идел буенда өйрәнелмичә, менә шушы бик зур безнең тарихи җирләргә игътибарыбыз әле бик башлангыч хәлдә генә. Бу әйберләрне өйрәнү төп галим тарихчылар белән бергә шул төбәктә яшәүче тарихка кызыксынуы булган шәхесләр белән бергәләп барса, ул уңышлырак булачак. Шуңа күрә Конгрессның киләчәк планнарында бу әйберләр бар. Без бу хәрәкәтнең киләчәген һәм бу журналның киләчәген бик уңай бәялибез. Рәхмәт сезгә. Рахмат, Илнар Зафатович, сезгә. Сүз менә Дамир Мавлавич әйтеп китте бит инде. Җанисәп вакытында зур әһәмияткә ия булды дип, менә шул журналның шул эшчәнлеген әйтеп китсәгез иде, җанисәп вакытында нинди мәкаләләр чыкты? Илнар Гарифуллин журналда шөгыльләнә. Безнең журналның бар үзенең сайты, Туган җир org дигән. Ул сезнең пресс-релизда бар. Илнар Гарифуллин шул сайтында алып бара. Хәерле көн. Мин инде сайтны алып барам, ләкин Рамис абыйның соравына җавап биргәндә, мин инде үзем дә монда пресс-конференция килгәч уйлаган идем. Нәрсәгә күбрәк игътибар итәргә кирәк. Игътибар итәсе килә, минем бу очракта менә сүземне безнең бөек сәясәтче Ленинның сүзеннән башласы килгән. Ул әйтә бит инде гәзит ул коллектив агитатор гына түгел, ул коллектив оештыручы да дип. Шуңа күрә менә безнең дә журнал шул 5 ел арасында коллектив оештыручы гаиләнде. Мин дә моны краеведлар җәмгыяте белән генә бәйләмәс идем. Менә бу үткән 2 ел арасында халык саныга әзерләнүдә менә бу тезисны бик ачыктан-ачык күренде безнең журналга караганда. Чөнки күбрәк әйтәләр инде менә төбәкне өйрәнүче ул олырак, олкын яшьтәге кешеләр, абзыйлар, пенсионерлар, чөнки төбәкне өйрәнү ул профессионал эш түгел, аның өчен акча түләмәйләр, шуңа күрә теге пенсиягә ялга чыккан кешеләр күбрәк төбәк өйрәнү белән шөгыльләнә. Ләкин менә мин нәрсә шатландырды, без менә бу җанисәпкә әзерләгән вакытта бу журналны укучылар арасында да, аннары үзебез халык белән аралашкан вакытта да, менә шул видеороликлар эшләгән вакытта да безгә яшьләр һәм уртак буын кешеләре күп элемтәгә керде. Менә Башкортстанда алар безгә бик зур ярдәм иттеләр. Мәсәлән, шул үзебезнең журналны чыгарганда да, таратуда, аннары менә мин үзем бер кыскача брошюркада чыгардым, Башкортстан татарларының кыскача тарихы буенча. Шуларны таратуда аларды менә именно безнең журнал янында төпләнгән кешеләрнең, кызыксынучылар безгә бик зур ярдәм иттеләр. Аларның ярдәмнәре теге без инде ул конгресста да менә андый эшләр күп була, бит китаплар тарата бөтен дөнья татар конгрессы, ләкин менә именно бу кешеләрнең нинди сыйфаты күбрәк, чөнки алар теге килеп менә халыкка просто таратып кына китмиләр, алар һәр кеше белән килеп, сөйләшеп, аңлатып, журналның да менә биргән китапларын да дәрәҗәсен аңлатып һәм менә шул Башкортстан эчендәге безнең бәхәсле проблемны моментларны халыкка аңлатырга бик зур тырыштылар һәм безгә дә менә халыктан теге ничек дип әйтәм, обратная связь да бирделәр. Чөнки халык нәрсә уйлаганын без инде теге милли интеллигенция гел белеп бетмибез. Именно менә халык белән, җирле халык белән эшләүчеләр, алар турыдан-туры безгә сөйләп бирәләр, нинди хәлләр менә шундый районда, халык нәрсә уйлый, җирле түрәләр нинди эшләр алып бара. Менә ул чиракта инде безгә бу журналның эштәлеге бик зур ярдәм итте. Аннары икенче момент монда халык белән дә мин аралашкан вакытта, шул Башкортстанда да мин нәрсәне күрәдерим, гади халык ул мындай теге глобаль тарих белән бик кызыксынмый. Глобаль тарих ана кызык була нинди чиракта гына, кино караса яки индер яңалык ишетсә һәм шул тема буенча ул глобаль тарихта чыкына башлый. Ләкин һәр кешенең үзенең районы, авылы, шәһәренең яки үзләре менә зур шәһәрдә яшәсәләр дә аларның әниләре, әтиләре чыккан яктагы локаль тарих аларны бик нык кызыксындыра. Менә үзебездә без чыгарган журналда кай вакыт менә шундый локаль тарих буенча
мәгълүмат була. Безгә инде кешеләр укыйлар да әйтәләр, әмма безнең авыл турында монда мәгълүмат юк, или минем әтием, әнием шундый авылдан иде, кайдан табырга икән дип. Без инде үз исебездә төшерсәк, бу журналда чыккан, әйтәбез, менә шундый номерны карагыз, шуны эзләгез дип. Булмаса инде мин ул очракта үзем менә берничә кешене шулай ук төбәк өйрәнүчеләргә җибәрә идем. Шуңа күрә бу журналның менә шул якта әһәмияте әйбәт. Без менә бу локаль тарих буенча мәгълүматны саклыйбыз. Чөнки күпчелек төбәк өйрәнүчеләрнең алар гел китап та чыгарырга вакытлары да, акчалары да җитеп бетмәй, ә менә инде кыскача мәкалә язарга һәм алар җыйган мәгълүматны тарих өчен сакларга менә бу журнал бик зур ярдәм итә. Шуңа күрә теге үземнең чыгышымны мин күбрәк мондый локаль моментларга багышларга уйлаган идем. Рахмат. Һәм менә журнал. Әйе, әлбәттә. Җәмәгатендә утыра башка төрле фикерләр килә бит. Шуңа күрә сезгә өстәмә мәгълүматлар биреп китәм мин. Журналның тиражы сезгә язылган чанда 1000 экземпляр. Әмма без интернетта куелган, Татар конгресс сайтында һәм үзебезнең сайтта тора. Шуңа күрә безнең журналга кирип караучылар арасында чит телдә яшәүчеләр дә бар. Татар гына түгел, галимнәр дә керәләр чит телдән. Ул яктан бу бик отышлы, чөнки безнең бит инде журналларны бөтен Россия буенча башкача тарату мөмкинлеге юк. Хәзер ул бик кыйммәткә төшә, ә менә булай теләсә кем кайда яшәсә дә журналга кирип карый ала һәм безгә яза ала. Шуңа күрә безнең ул контактларны оештыру өчен бик әһәмиятле. Икенчедән, билгеле, без журналда бастырабыз кызык кына әйберләр дә. Аны сез башка бер журналда күрә алмыйсыз. Мин сезгә бер генә мисал китерәм. Без бастырдык берничә журналда ислам диненә кагылган мәкалә җанның мәңгелек икәнлеге турында. Ул бит бик бәхәсле нәрсә инде. Хәлбуки менә Наталья Бехтерева, ул бит инде психиатрия эшендә эшләгән кеше, бер әйткәне бар, ул данлыклы шәхес, кеше үлгән вакытта аннан 25 грамм электрон энергия үсеп чыга дип әйткәне бар иде. Без менә шуларны истә алып, шушындый кызык әйберләр дә бастырабыз. Ул безнең ислам җәмгыятендә тудырды бәхәсләр. Мин уйлыйм, бәһәмиятле бер бәхәс булса гәрдә. Икенчедән, билгеле, безнең журнал әзрәк ул интеллектуаль журнал буларак, кай вакытта тәнкыйтен дә җибәрә. Шул исәптән конгресс эшчәнлегенә тәнкыйтьләрне бастыра. Кай вакытта миңа аның эләгә дәген бераз, но без бит тырышабыз җирле регионнарда эшләгән, шунда күргән әйберләрне халыкка җиткерергә. Мәсәлән, чыгачак номерда менә 4нче номер хәзер чыга, ул печатьтә. Анда Төмән өлкәсеннән Бибинур апаның Сабированың мәкаләсе бар. Төмән өлкәсендә конгресс эшчәнлегенә һәм андагы оешмаларның эшчәнлегенә тәнкыйди мәкалә. Чөнки төрле яктан карарга була, кай вакытта без начар оешабыз. Начар оешуның сәбәпләре үзебездә була. Аны чыгарып салырга кирәк һәм тикшерергә. Шуңа күрә бәхәсләр бердән бастырырга тырышабыз. Тагы бер чыгачак номерда тагы шундый бәхәсләр берләр бар. Мин уйлыйм, безнең башка журналларда андый мөмкинлек юк, чөнки безнең журнал берникадәр дәрәҗәдә башкасы булмагач, әзрәк политология ролендә уйный. Башка журналда андый анализлар юк. Ул безнең анда шундый рубрикалар бар. Татар рухы дигән, анда фәлсәфә әйберләр бастырабыз. Аннан соң менә шундый милли хәрәкәткә, хәзерге милли торышка багышланган мәкаләләр, кызык кына мәкаләләр бар. Чөнки кай вакытта бит уйлыйлар инде, бөтен акыллы кешеләр дә эштә утыралар дип. Юк, астыда акыллы кешеләр бар. Шуңа күрә аларның язмаларын бастырып карарга кирәк, үзебезгә, алар күзлеге белән карый белергә кирәк. Без андый эшне алга таба дәвам итәргә җыенабыз. Аннан соң менә мин башын әйтәм инде сезгә, яшерен сер булса дагы, минем позиция үземнең бик кызык. Мин журналның баш мөхәррире, әмма мине билгеләде краеведлар съезды. Мине эштән алалар, фәкать краеведлар съезды гына. Акчаны кисергә мөмкиннәр, но мин эштән алып булмыйм. Шуңа күрә ул якта минем әзрәк куркынычсызлык механизмнары бар. Мин аны яхшы дип уйлыйм һәм миннән соң киләсе редакторда нәкъ шундый позициядә булырга тиеш дип уйлыйм мин. Рәхмәт. Рәхмәт. Һәм менә журналны әзерләүче хезмәткәр Мөнира Хәлимовнага да сүз бирик. Менә журналның авторлары һәм укучылардан нинди фикерләр килгәне бар, шулар хакында әйтсәгез иде. Мөмкин дә чыгып әйтәсез. Хәерле көннәр. Бүгенге безнең матбугат очрашуына килгән барлык журналистларга, спикерларга беренче чиратта рәхмәт җиткерәсе килә.
Һәм мин беренче чиратта журналның кыскача эчтәлегенә тукталыр идем. Дамира безнең оештыру мәсьәләләре турында әйтте. Менә эчтәлегенә килгәндә татар халкы безнең бик бай, телгә дә, таралып яшәүгә дә һәм безнең татарда ничек дип әйтим инде бүлгәләнү дигән әйбер дә бар бит әйме безнең шунда Себер татарларда, Әстерхан, Хасим татарларда һәм Идел буе татарлар бар. Без аларның барысына да бер тигез карыйбыз һәм журнал битләрендә инде менә 20 сан чыкты. 20сендә дә тигез карап материаллар биреп барырга тырыштык. Без гомумән Себер татар, мин үзем Себер татары буларак, әйтәсем кирәк, иң четерекле төбәк Себер булды һәм Башкортстан быелгы елны перепись уңайыннан без Башкортстан Республикада яшәүчеләргә һәм Себер төбәгендә яшәүчеләргә махсус саннар багышладык. Шулай ук тарихи мишәре өйәсеннән чыгып, Россиянең төрле төбәкләренә бүлеп яшәгән, без бит сөйләм телендә мишәр дигән татарларыбызга да бер санны багышладык. Аннан соң безнең четерекле тагын бер төбәк бар, Әстерхан өлкәсендәге яшәүче татарларыбыз һәм Касим татарлары. Һәр хәлдә үзебезнең галимнәр белән киңәшләшеп, сөйләшеп, менә алар турында да шактый гына материаллар басылып чыкты. Моннан тыш безнең инде чит илләрдә яшәүче милләттәшләребез дә бар. Һәрдаим без алар белән илемдә дә торабыз һәм авторлар, галимнәр арасында да алар турында даими яктыртып баручылар булды. Шул шәһәрдә менә әйтәсе килә, 4нче санда безнең Румыниядә яшәүче Добруча татарларының авторларында материаллар бу санда урын алды. Шулай ук Казакстанда яшәүче милләттәшләр турында менә шактый басылды. Һәм Кырым татарларының буенча да Надир Бикиров белән менә килешеп материаллар биреп барабыз. Бу материаллар безнең социаль челтәрләрдә киң яктыртылып бара. Менә әйткәнебезчә, монда Илнар утыра безнең үзебезнең сайтта. Шулай ук Бөтен дөнья татар конгрессы сайтында һәм башка социаль челтәрләрдә урын ала. Мин автордан менә үзем даими эшләгән кеше буларак, безгә отзывлар килә. Әйтик, мәсәлән, менә Галимә Илсәр Закированың материалы чыккач, Иркутскидагы үзләренең бабалары турында материалларны күреп, безгә элемтәгә чыгучылар, рәхмәт әйтүчеләр дә булды. Моннан башка да безнең Татарстанда эшләүче, районнарда яшәүче авторларыбыз белән дә менә шактый элемтәләр була һәм алар үзләренең фикерләрен бу журналның кирәклеген безгә рәхмәт әйтүләрен дә даими җиткереп торалар. Шул, рәхмәт. Бер кызык әйбер әйтим әле сезгә. Без бастырган әйберләр кай вакытта бик кирәк булалар. Менә мин үзем бастырдым берничә номерда мәкалә Кой кабиләсе турында. Ул рус язмаларында билгеле Кой кабиләсе, безнең Кайбыш дигән атамда шунда алынган. Килеп чыкты, тикшереп карагач, Госман династиясына нигез салучы Осман, аның бабалары Кой кабиләсеннән, ягъни Кыпчаклар булганнар. Һәм Кара диңгез буеннан китеп, монголлар килгән дәврдә тегендә нигез салганнар Госман династиясе башында торган көчле дәүләткә. Димәк, бу нәрсә дигән сүз? Госман династиясе дә берникадәр дәрәҗәдә татарларга туган. Бу бик кызык әйберләр. Без менә шушында берне бастырган идек. Шуннан соң безнең Абдырау Забиров исемле имамыбыз һәм галим китап эшләде Госман тарихы турында. Ул тиздән чыгачак, монда презентация булырга тиеш. Һәм без ул китапка керттек менә бу үзебезнең мәгълүматларында татар белән төрекләрнең борынгыдан бәйлекләре күренсен өчен. Бу геополитик үзәктән бик әһәмиятле. Менә без шундай әйберләрне биреп барырга тырышабыз. Алар барысы кирәк булалардан соң. Тагы берсен әйтеп китәм менә хәзер, бусын әле без уйлыйбыз гына. Безгә бит алга таба кирәк булачак Афганстанда табылган татарларны тикшерергә. Менә аның турында яхшы мәкаләләр юк. Әмма кайбер мәгълүматлар буенча күренә. Hindistanda булган, мәсәлән, Дәхли солтанлыгына нигез салучылар Афганстандагылар да дип уйлыйм мин, алар монголлар килгән вакытта качкан кыпчаклар беркадәр дәрәҗәдә. Ягъни безгә бик якын туганнар, чөнки Урта Азиядан качкан кыпчаклар, алар Көнчыгыш кыпчаклары, алар Кимак дип әйтәләр. Аларның элитасы татар кабиләсеннән булган. Димәк, булар барысы да безнең тарихка бермә-бер бирешеп баралар, һәм без алга таба улай бер тар турында тагы язарга җыенабыз. Бу безнең киң дөньяда таралган татар турында яңа мәгълүматлар булачак. Рәхмәт. Сораулар бармы? Мөмкин булса, Гөлүсә Закирова булам, төбәкне өйрәнүче, шул вакытта Идел журналының мөхәррире, сезгә шундый кызыксындырган бер сорауым бар үземне.
Туган жер журналында басылыр өчен авторларга ниндирәк таләпләр куела? Менә мин мәсәлән үземнең табышларым белән анда уртаклаша аламмы? Һәм тагын шундыйрак нәрсә 1000 дәнә чыга дидегез. Аның кайгысы вариантын кайлардан алырга була? Подписка мәсьәләсе бармы? Андый мәшәкатьләр белән очрашканыгыз булдымы? Һәм тагын үземне Дамир әфәнде кызыксындырган шундый бер сорау. Төбәкчеләр бит инде соңгы 10 елда дип әйтик, соңгы елларда активлашып китте. Менә сез профессиональ тарихчыларда күрмәгән төбәкчеләрнең ниндидер табышларын күрдегезме? Нәрсә дип бәялисез? Ачышлары бармы? Рәхмәт. Беренчедән, подписка мәсьәләсендә подписка белән шөгыльләнмибез һәм кирәк дип санамыйбыз да. Чөнки зур акчалар китә җибәргәндә безнең журналлар тарала, гадәттә конгресс структуралар аркылы без төрле җиргә йөргән вакытта журналларның 1000 дәнә без таратабыз. Кем тели редакция кирип алала. Журналны сату белән шөгыльләнәбез, бүләк итәбез. Рәхим итегез шуңа күрә. Икенчедән, билгеле төрле материаллар бастырган вакытта билгеле анда бик кызыклы әйберләр һәм бер нәрсә дә килеп чыга. Шуңа күрә мен сезгә бер генә мисалны китерәм хәзер. Соңгы вакытта бик каты дискуссиялар чыкты безнең белән башкортлар белән ике арада бу кабилә кемнеке, бу кабилә кемнеке дигән темага. Мәсәлән, шуларны тикшергән вакытта күренде, Ык елгасы буена кайбер төркемнәр килеп җиткәннәр 11нче гасырда ук. Алар Көнчыгыш кыпчаклары булганнар. Һәм мәсәлән шулар астыннан чыккан шәхесләр соңрак. Алар башкорт сословиесендә йөргәннәр. Ләкин алар тамырдан башкорт түгелләр, алар кыпчаклар. Һәм әле ул башкорт этносы оешуга кадәр алар татарлар эчендә булганнар, алтын орда татарлар эчендә булганнар. Мәсәлән, бер генә мисал, ул байлар кабиләсе, так называем байлар кабиләсе. Ул кыпчаклар. Һәм алар арасыннан чыккан күренекле тарихчылар да бар. Аларны башкортлар үзләренекен бирделәр, аларныкы түгел ул чынлыкта. Хәзер инде бастыру мәсьәләсе һәрбер журналның ахырында техник таләпләр бастырылып бара. Электрон килеш карап була, анда барысы да бар. Нинди параметрлар буенча ничек эшләргә. Безнең бит редакция составы бик кичкенә, шуңа күрә без техник таләпләргә бик таләпчән карыйбыз, дәрешләнгән дип. Ну, шуңа күрә теләсә кем журналга яза, мәкалә тәкъдим итә ала. Иң яхшысы бездә гонорар да бар, зур булмаса да. Арсы да кирәк. Ачышлар дигәннән Төбәкчеләр тапкан ачышлар. Украинада менә татарлар 11нче гасырда ук шушы якларга хәрәкәт иткәннәр. Югары Ирен елгалары, Перемнең төньякларында татарлар яшәгән дигән фикерне, хәзер шушы фикерне туплап китап чыгаралар. Biz bu aylar bizim için bir kızıklı. Bu gelecekte jurnalın da değil, kongresinin de itibarında bulacak. Biz Perm Krayına konferansiyada iştirak edeceğiz. Mene şu Tatarının dairesini kengeytürge bağışlangan şunday açışlar andaki tarihçiler tarafından izlep tabılgan ayberler. Bu bir gene misal, andiler şaktı bulup dura. İskender Yazıç, менә шушы төбәкчеләр ачыклаган ачышлар сезгә дә чыгарга туры килдеме? Әйтә аласызмы? Менә Конкретно Дамир күбрәк сөйли ала инде. Яисә Илнар Раимов, мин булай исемә төшерә алмам андый нәрсәләрне. Ләкин тагын бер нәрсә әйтергә инде. Әлбәттә, менә безнең институтның эшчәнлеген искә төшерсәк, бу чиракта менә бу төбәкчеләр хәрәкәте һәм журналның эшчәнлеге һичшиксез безнең институтка да бик файдалы һәм уңтырышлы дип әйтергә. Чөнки безнең мәсәлән бер зур проектыбыз бар. Торак пунктларга багышланган 3 томлы энциклопедия һәм әлбәттә без менә бу чиракта мохтаҗ хезмәттәшлеккә журнал белән һәм төбәкчеләр белән. Бу эштә без шулай ук фикердәшләр һәм коллегалар дип әйтер идем мин. Менә bu fənnin төбәкчелек хәрәкәте белән яңадан бәйләнеш турында сөйли торган тагын бер кыска факт дип әйтим. Искәндәр кушылып шуны әйтеп китәм. Безнең супер задача ул конгресс каршында электе торды. Татар авыллары тарихы язу. Аны бит инде бер генә кеше алмый анда безнең тарихчылар да эшләп чыгара алмый. Чөнки хәзерге вакытта билгеле булганча Россия Федерациясендә 4300 якын татар авылы бар. Аның бит авыллары биткәннәр дә күп. Шуңа күрә гадәттән тыш зур эш. Шуңа күрә менә без берникадәр дәрәҗәдә шул юнәлештә материалны туплый торабыз. Соннан тарихчылар ул эшкә барып алыначаклар. Тарих институтында төркем дә бар хәзер белән шөгыльләнүче. Ләкин
иң төп проблема яза башлагач чыганаклар җитмәү булып чыга. Менә безнең официаль тарихчыларны карыйсың, алар әйтәләр, 16 гасырга килеп җиттек, тагы төпкә төшеп булмый, чөнки бүтән чыганак юк. Рус документларда бик без бәйле. Хәтта Шәһабетдин Мәрҗани Казан ханлыгының тарихын язмаган. Ни өчен? Мин рус чыганакларына ышанмыйм дигән. Анда безнең тарих дөрес бирелмәгән. Һәм без менә шундый хәлгә калабыз, карыйсың, мәгълүматлар юк, менә шул вакытта кирәк була халык авызында сакланган мәгълүматлар. Ул бик әһәмиятле. Аннан кай вакытта тирәнгә төшеп була. Мәсәлән, бер китап эшләп чыгарды безем, Яушыклар нәселе буенча. Анда бит тарихи чыганаклар 16 гасырда бетә. Без таптык ул шәҗәрәнең башын 13 гасыр башында. Шуңа карап төшеп җиттек, чөнки шәҗәрәләр сакланган, аңа бәйле легендалар бар, шулар артыннан барып була. Билгеле ул теге кай вакытта андый караштан китәргә була. Әмма төбәк тарихы буенча җыелган әйберләр гомуми тарихка кирип китә һәм шуны байыта. Шуңа күрә ул өлкәдә безгә гөрешләргә туры киләчәк алга таба дагы. Бәлки без булмабыз да, башка кешеләр анда шуларны тиешләр. Bir сөстәп iki генә сүз. Менә шушы 10 елдан артык вакыт içinde бөтен Татар конгрессында тупланды шушы тарих буенча чыгарылган китаплар. Ул бүгенге көндә 1200дән артык. Biz аны президентка тәкъдим иттек, президент бик нык хуплады. Ул конгрессның бик зур байлыгы дип саныйм мин. Менә шушы Дамир Мәүләвич әйткән 4000дән артык татар авылларының инде 1000дән артык тарихы язылган. Ул туплана конгресста саклана. Biz туплауны дәвам итәбез. Сезнең дә тарихыгыз язылса, конгресска китергән агыз. Әле безгә килеп җитмәгәннәр дә бардыр әле аның. Рәхмәт. Нинди тагы сораулар? Зилә Мөбарәк, Татар-Информ. Менә җанисәп вакытында Башкортстанда нинди сәясәт булган үзебез беләбез инде. Шундый сорау, Башкортстаннан менә краеведлар шушы айда не кадәр актив булды, ни дәрәҗәдә актив булды, һәм алар үз фикерләрен кыю белдерергә курыкмыйлармы? Менә без халык исәпкә алу башлангач, Башкортстан эчендә бик сәер хәлдә калдык. Безнең анда татар конгрессы таралып бетте. Яңадан аяк бастырасы бар. Милли мәдәни мөхтәрият властьлар кулына эләкте һәм безнең файдага эшләмәде. Карыйбыз, безнең монда таянырга көч юк. Кем бар? Краеветлар гына калды. Менә монда дөрес әйттеләр. Без краеветларга таянып эшләргә мәҗбүр булдык. Һәм ул атышлы булды, чөнки краеветлар алар урыннарда яшиләр. Шуңа күрә алар без чыгарган китапларны, безнең әйткән фикерләрне авылга ук кайтарып җиткерделәр. Һәм безгә анда барып та ирешә булмады. Шулар аркылы эшләдек. Шуңа күрә мин уйлыйм, краеветлар ул хәрәкәт аны Башкортстанча бирә тәкъшетергә кирәк. Һәм ул безнең үзебезнең милли кул булып торачак. Мин әйтмәс идем, без Башкортстан эченә үтеп кер алдык. Теге шикләр булса да, артистлар кер алмады, без кердек. Аллага шөкер. Ринат Зинурович, бу сорауга сезнең дә җавап бирүегез урынлы булыр иде. Менә монда конгресс турында да сүз булды бит инде. Siz nişek Damir Mevlevich'in bu sözlerine nindi beye verir idiniz? Nişek cevap verir idiniz? Benim de kongres bitinde hazır. Bu kongresning pozitsiyasi Damir Mevlevich u bit şuşa prosesda özü qatnaşucu olarak bəyələməsə diriz. Lakin hakimiyyətlər bilən işləvdə bu sanalıda şaqtı sallı buldu ve kongresning kimligine reisten başlap bütün hizmetkarları Başkırstan'ını çiğletip ütmediler. Her birisi barıp Xatın Kızlar Hareketi'nin Xatın Kızlar, Akkalfaq uyuşması, Yeşler uyuşması, kalganları, beşmekerler her birisi barıp alarını jinap, üzerinin taraftarların jinap, şuşu peripis turunda silev kirekligini anlatıp halk şaktı küterildi, şaktı uyandı, uyanmaganlar da uyandı. Şuna göre elbette bu uңышка kitirecek diyen fikir dürüst bulmaz. Ул bizning sanalı meselesi indi ул şu halktan gına tırmay, avulları bilen yazganlar iken busunda da lakin busunda alayık bulmastır diyen fikir ümitde kalabız. Çünkü aktiflik yukarı buldu. Halk özü de bu yolla eleni korkup oturmadı. Mine İlnur aytır. Anda şaktı yerde şulay yok. Bu yolla aktiflik yukarırak buldu diyen fikirde kalamayın.
Мында эштәп әйтә аламын. Конгресстар алып бетте деген Националь фикергә. эштәп әйтә аламын. Ну, миңа бит быел дуслык ордены бирелде. Бәлки 70 еллык рәтеннән бирелгәндер, но һәр хәлдә Рөстәм Нургалиев минем колакка әйтте, за позицию бирәбез диде. Мин аны аңладым, без яхшы эшләгәнбез, шул исәптән халыкны исәпкә алу кысасында дип. Бәлки шуңа күрә бирелгәндер. Бу безнең барыбыз өчен дә бирелгән бүләк булды чынлыкта. Һәм әһәмиятле дип уйлыйм мин бәяләүне. Без нык эшләдек. Рәхмәт. Мин генә нәрсәне әзрәк әйтеп китер идем. Краеветларны әйтсәгә, Башкортстанда андый проблема юк, чөнки төбәк белән өйрәнүче краеветлар алар үз фикерлек халык, анда инде теге мондай официаль пропаганда, Башкортстанда пропаганданы алып бармыйлар алга, алар киресенчә безнең татар позициясында. Һәм краеветлар җәмгыяте турында әйтеп киткәндә, минемчә менә монда иң мөһим әйберне Дамир Мавлевич та әйтмәде, беркем дә әйтмәде. Менә ул краеветлар җәмгыяте төзелгән вакытта, где-то бер 5 ел элегрәк, иң алга сөрүчесе ул как раз Башкортстан татарлары иде. Чөнки беренче менә җыен үткәндә дә, монда Казанда презентацияда булды китапларны, без анда турыдан-туры күрдек, иң күп төбәк өйрәнүче татарлар арасында ул Башкортстанда, хәтта Татарстанда да бик юк иде. Менә Татарстанда соңгы 2 елда гына барлыкка килә башлады. Башкортстанда да уже 6-7 ел элек барлыкка килде, чөнки официаль рәвештә анда җирле институтлар, фәнни институтлар алар Башкортстан татарларының тарихын бирмиләр, яки ялган мәгълүмат бирәләр безгә каршы. Ул вакытта инде как раз краеветлар бу эшне үз теге муеннарына алып дип әйтәген эшкә алып барларына. Мин кызык кына бер шундый бер мисал китерәсем килә. Сез беләсез бит инде бездә күренекле татар язучысы бар, ул Фатих Карим. Аңа үткән елны как раз баш Татарстан 23 миллион бирде аның музейын реконструкцияга Башкортстанда, Бишбуляк районында. Анда бик кызганыч момент килеп чыкты бит. Татарстан 23 миллион бирде, ләкин анда бүтән язу, язмалар бүтәнесе дә урыс теле, башкорт теле яки инглиз теле. Татар телендә бер сүз дә юк ул музей ишенә барсагыз. Димәк, теге Татарстан юкка акчаны җибәрде дип шундый фикер дә туырга мөмкин, ләкин халык сираны киресенчә күрде. Татарстан монда татарларны ташламай, анага игътибар итә икән, шуңа күрә ул якта мин әйбәт ягын күрдем. Һәм икенче момент килеп чыкты, монда аның абыйсы да булган икән, Ярлы Карим исемле ул шагыйрь. Аны инде күбрәк теге башкорт шагыйрь дип әйтәр, чөнки аның шигырьләрен 20нчы елдагы аларны башкорт теленә тәрҗемә итеп шу китап чыгарылган. Менә андагы төп авылда яшәүче халык янына инде как раз башкорт пропагандистлары килде, берничә тапкыр конференция үткәрәбез диделәр. Конференцияны башта үткәрә алмадылар май аенда, чөнки теге пандемияда августка күчерделәр. Августка хәтле андагы җирле краеветлар таптылар ул Ярлы Каримның туганнарын Уфада. Һәм чын барлыкта кем нинди милләт икәнен изләнүләр башладылар. Һәм иң кызыгы Башкортстандагы милли архивта менә бу Ярлы Каримның архивын япканнар. Беркемгә дә бирмәскә дип кушканнар. Ягъни туганнарына гына. Уфада менә бу Ярлы Каримның туганнарын таптылар. Бу туганнарын нотариуска илттеләр. Нотариус буларга документ бирде печать белән, что буларның туганнары. Димәк, булар документ алай алалар архивтан. Архивтан буларга документларны бирделәр, ачып карадылар. Турыдан-туры бүтән анкеталарында гел милләте татар дип язылган бу Ярлы Каримның да. Аннан соң август аенда үтте менә бу Дүсән авылында Аитова бит әле Фатих Карим. Аитова авылында конференция үтте мәктәптә. Бу бөтен Хамидуллиннар, Салават Хамидуллиннар, анда аларның күренекле башкорт поэтессалары да килделәр. Бөтенесе бит инде бу башкорт дип сөйләделәр. Аннан соң менә бу краевед моның туганы чыкты да Уфада яшәүче. Бер ир кеше инде виш сөйләп бирде. Менә мин ул әйтте инде, менә мин белмим безнең тарихчыларның инде фикеридер, ләкин минем фикеремчә менә ул татар һәм менә документларын күрсәтте. Монда инде бу башкорт галимнәре сикереп тордылар да, юк, сез дөрес аңламайсыз. Киресенчә залдагы утырган татар һәм башкорт тел укытучылар әйтәләр, юк, без бөтен әйберне аңладык, безгә барысы да аңлашылды дип.
Димәк, менә мин нәрсәгә моны әйтәсем килеп китә, Башкортстандагы халык, татарлар, алар үз тарихларын өйрәнергә нык телиләр, аларның кыюлыгы да җитәрлек. Менә ул чиракта безгә инде шул ук Татарстан эченнән дә просто игътибар гына итәргә кирәк. Аларның менә халык саны бетте дип, хәзер теге ул проблемага битараф булмаска һәм ул проблеманы алга да алып барырга кирәк, истән төшермәскә кирәк. Без менә ул әйбер турында сөйләсәк, ярдәм итеп торсак, халыкның да рухы күтәрелер иде. Менә моннан бунага хәтле бер җан исәптә дә Татарстан у хәтле турыдан-туры кысылмады. Менә бу 21 елны гына беренче тапкыр тарихында дип әйтәм инде Татарстаннан әзрәк ярдәм килде. Менә минемчә бу ярдәмне шулай ук дәвам итәргә кирәк. Рәхмәт. Кемнәр белмәгәннәр өчен бер искәрмәдер инде. Ярлы Кәримнең иң танылган шигырьләренең берсе Назлы Гөлкәем, аны Салават Фәтхетдинов җырлый. Ки беләсездер инде. Рәхмәт мәгълүмат өчен. Җәмәгать тагы бер генә сөйләп китим. Билгеле менә бу Илнар күтәргән сәяси мәсьәләләр бездә шундый ялгыш караш бар. Перепис беткәч бетә икән дип. Бетми ул. Чөнки мин инде беренче үзебезнең республикада беренче справканы үзәк комитет өчен яздым 1986 елда. Как раз анда теге Легачев чыгыш алдыннан килде Мәскәүдән тикшерүчеләр, инструктор иде ул, үзәк комитетның Аркадий Филиппович Сладовников. Шунда мине чакырдылар ияли дирекциясенә һәм сорадылар татар-башкорт мәсьәләсе буенча справка эшләргә. Менә шул заманнан бара торган вакыйгалар, алар шул килеш һаман баралар һәм алга таба булачаклар. Безгә шуңа күрә белергә кирәк, бай берләр тирәсендә проблема зона ул бик күптәннән барлыкка килгән һәм иртәгә генә бетә торган нәрсә түгел. Безгә күбрәк үзебезнең мәнфәгатьләрне яклыйлар кирәк Башкортстанда, мин Илнар белән килешәм. Чөнки анда чынлап та татарлар бар һәм татар белән бик нык береккән башкортлар бар, татар теллеләр. Алар икесе бергә 1,5 миллион чамасы халык. Менә әле генә материал чыкты. Минем дус шул арасыннан Ренат Гатауллин, ул икътисад фәннәре докторы. Әле генә әйтте, мин перепис вакытында үземне башкорт булсам татар дип яздырдым диде. Чөнки аларда менә шундый, алар татар теллеләр, татар мәдәниятле, безнең белән бик нык катнаш, гаиләләрдә торалар. Минем үземнең фикер буенча, менә теге вакытта безнең сәясәткә йөргәннәр 20нче еллар башында Татар Башкорт Республикасы төзергә. Алар бит шушы көнбатышлыкны кушарга уйлаганнар, теге якны түгел. Андагы башкорт дип аталучы кешеләр, алар барысы да татар милләт эчендә яшәүчеләр. Бүген дә шулай ул. Менә башкортлар шуларны кире кайтарга җыйналар, минемчә алар аны кайтара алмаячаклар. Ул барбер татар дөньясы булачак. Аның өчен безгә тырышлар кирәк булачак үзебезгә тәген. Шул исәптән без журналларда алга таба материаллар бастырга җыйнабыз. Күбегез белмим, менә Уфа Иязе дигән китап чыкты, краеведлар эшләгән китап. Аның иң башында без дә катнаштык һәм безнең журналда материаллар баштарак басылды, статистик материаллар. Ул китап чыкканча без эшне башладык һәм безнең портфельдә тагы яңа материаллар да бар. Шул исәптән бик кызык мәгълүматлар килергә тора. Таптылар Нугай урдасына караган грамоталар. Шуннан күренә Башкортстанда башкорт арулары дип йөртелгән аруларның шактые Нугай урдасының Нугай кабиләләре. Без аны алга таба бастырабыз дип уйлыйм. Рәхмәт. Сораулар бармы? Форсаттан файдаланып, бу матбугат конференциясыннан файдаланып, искәртеп үтегән инде Дамир абый үзе дә әйтеп китте. Саламыян юбилее көтелә. Кытларган алдан кытламый инде. 11 декабрьдә мине кытлый аласыз. Бу минем чын туган көн 11 декабрьдә документта язылган киләсе елның 3 январь иттереп. Шуңа күрә шул арада мин гел бәйрәм итәргә җыенам. Кытларга теләк булса, килеп ягы журналга. Һәр вакытта кофе табырбыз. Күбрәк тә табырбыз кирәк булса. Бусы шаярып әйтү, әмма теге ул бит инде һәрбер кеше 70 яшькә җиткәч менә Ринат Зинурович миннән иртәрәк үтте. Төрле фикерләр килә башка. Ну әле без Ринат та мин дә Аллага шөкер исән саулар, эшли алабыз, шуңа күрә эшне дәвам итәргә уйлыйбыз. Безнең әле эшлисе эшләр бик күп. Шул исәптән теге краеведлар шигенә түгел, аннан югарырак дәрәҗәдәге эшләр дә бар. Интеллектуаль эшне дәвам итәргә уйлыйбыз. Менә соңгы сүз итеп шуны әйтергә уйлыйм инде. Без коронавирус булса да 20 ел буена 9 һәм 21 елда
үткәрдек шактый гына татар шахматы дигән клубның утырышларын. Видеолары чыкты. Ләкин мин хәзер ул видеофильмнар нигезендә журнал өчен хәзерлим басма мәгълүматлар. Һәм менә мин яңадан карап чыктым бу материалны. Бик кызыклы мәгълүматлар булачак. Киләсе елның 1 номерын бастыра башлыйбыз. Анда кай вакытта бит бездә шундый гадәт бар. Акыллы кешеләр каяндыр читтән эзлиләр, әллә каян. Ну, татар мәсьәләсе буенча иң акыллы кешеләр бездә генә ул. Читтән эзләп булмый, мәгънәсе юк. Шуңа күрә менә сез шунда фикерләр чыккач күрерсез. Интеллектуаллар, экспертлар нәрсә турында уйлыйлар һәм нинди фикергә киләләр. Ул милләтне үстерү өчен бик әһәмиятле. Менә шундай әйберләрне без алга да бастырып барырга җыенабыз, чөнки безнең клубның эшчәнлеге дәвам итәчәк. Ул журнал белән бергә барачак. Тамам, мин шунда бетерәм. Рәхмәт. Икәс фикерләрегез юкмы? Рәхмәт барыгызга да. Төгәллибез шуны. Кемгә кирәк журналлар, монда тагы бар, кайберләрендә